Наша выставка символизирует многонациональный Татарстан. Тату сыйныф сырлары бәйгесе Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафынан оештырыла. Бәйге 4 этапта уза. Мәктәп муниципаль этапларда җиңгән сыйныф зона этабында катнашу хокукын ала. Районыбыз мәктәпләре әлеге бәйгедә катнашып, ел сайын призлы урыннар белән кайта. Узган ел Татшуран мәктәбенең 8нче сыйныфы лауреат исемен алды. Быел алар зона этабында катнашучыларны сәламләде. Район башкарма комитетының социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча орынбасары Марина Бадретдинова да бәйгедә катнашучыларны сәламләп уңышлар теләде. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да район җитәкчелеге тарафыннан һәм шәхсән үземнең исемнән шушындый матур чара тату сыйныф серләре зона туры белән ихлас тәкъдим итеп китәргә. Мы рады участвовать в этом конкурсе, потому что наш класс самый многонациональный и дружный класс. И благодаря этому конкурсу наш класс стал еще сплоченнее, и мы стали еще дружнее и крепче. Работаю с ними в первый год, и для меня первоначально была проблема собрать класс. Я с ними познакомилась, и данный конкурс мне дал возможность огромную сплотить их, собрать их вместе. И в первую очередь важно работать не только с учащимися, но и в первую очередь с родителями. Наши родители самые сильные, самые умные. Командалар визит карточкасы биреме буенча үзләрен тәкъдим иттеләр. Жюри биремне идеясы укучыларның һәм әтиәниләрнең артистлык сәләте, бердәмлеге һәм оригиналлык буенча бәяләде. Сыйныфларның эшчәнлеге белән махсус күргәзмәдә дә танышырга мөмкин иде. Күргәзмәдә укучылар эшчәнлекләрен фотоальбомнар, стена газеталары, плакатлар, иҗади проектлар һәм башкалар аша тәкъдим итте. Әтиәниләр белән без инде быел 8нче сыйныфта укыйбыз әйме. Әтиәниләр белән мин байтак танышырашам инде 7нче класстан алган идем, 2 ел эшлим бу класс белән. Һәм без әтиәниләр белән беренче очрашуда бик рәхәтләнеп очрашып, уртак тел табып, рәхәтләнеп эшләдек. Когда у нас в республике проходит такое мероприятие, именно такие конкурсы, и где могут участвовать родители школ, то здесь не остается никакого волнения, что-то. Здесь у нас просто сплоченность, и мы готовились к конкурсу дружно, весело, сплоченно. Тагын бер бирем проект яклау. Аның максаты Россиядә һәм Татарстанда яшәүче халыкларның рухи, әхлакый һәм мәдәни кыйммәтләре нигезендә гражданлыкны ныгыту. Шул исәптән телне, әдәбиятны, сәнгатьне, һөнәрчелекне популярлаштыру. Проектны яклаганда укучылар нинди мәдәни чараларда катнашуларын, сәнгать белән ни дәрәҗәдә кызыксынуларын күрсәтергә тырышты. Все участники, без исключения, творческие, оригинальные, нестандартные, дружные. Очень много интересных идей в плане взаимодействия семьи и школы, очень много интересных проектов. И, конечно же, самая сложная задача у нас в жюри. Күреп торабыз, көндәшләребез бик көчле. Алар белән инде ярышу үзе бер шатлык, үзе бер куаныч дип әйтәм. Мөслим матбугат үзәгенә, коллегаларыма, Мөслим телевидениесенә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлеге кадрларның барысы да аларның ярдәме белән эшләнде. Бәйгедә Минзәлә шәһәре 3нче санлы урта мәктәбенең 5нче А сыйныфы җиңү яулады. Мөслим гимназиясының 7нче Б сыйныфы укучылары 2нче, Актаныш 1нче санлы урта мәктәбенең 5нче сыйныфы 3нче урынга лаек булды. Этот конкурс сплотил нас. Мы родители 5 класса, я их взяла только-только, вот буквально 3-4 месяца. И подготовка к этому конкурсу на протяжении 3-4 месяцев, она нас сплотила. И на самом деле мы можем теперь с уверенностью сказать, что мы самый дружный класс. Муслим районында шул кадәр кунакчыл, шул кадәр матур җирдә каршы алдылар безне. Барысы да шундый ягымлы караш белән каршы алдылар. Һәм үзебезгә шул кадәр матур җылы хисләр җыеп алып китәбез. Конкурста катнашкан bütün командалар да бик көчле. Үзебез өчен бик күп яңалык та алдык. Мөслим лицее туган як ел язмасы номинациясында Сарман районының Җәлил гимназиясе халыклар дуслыгы һәм Тукай районының Новотроицкий урта мәктәбе иҗади алым номинациясында бүләкләнде. Бәйгенең финалы гыйнвар ахырында Йорчаллы шәһәрендә узачак. Финалда Минзәлә мәктәбе белән бер рәттән Мөслим гимназиясе да бердәмлеген күрсәтәчәк. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.